Галиаскар Камал театры 115-ші театраль сезонны легендар Зәңгәр шәл белән япты. Жәйге ялға китер алдыннан театрға Татарстанның мәдәният министры Ирада Әюпова килде һәм экскурсия оештырды. Толырак Айзилә Батырханова язмасында. Говорят же такой критерий: я верю или не верю, да? Мәхәббәт бинаның сәхнәсен һәм артистларын күреп гадәтләнгәнгә театрның эчке тормышын күзәтү журналист һәм блогерларга бик кызыклы булды. Бу театр беләсезме, минем бала чактан иң яраткан безнең гаилә белән бара торган урын. Һәм хәзер инде мин үскәч, үз балаларымны, алар минем өчен бик зур шатлык белән монда алып киләм. Бинаның аскы катында костюмнар тегүчеләр, декорация әзерләүчеләр, һәрберсе үз эшенең остасы. Яңа сезонга әзерлек эшен башлап җибәргәннәр. Камал театрының иң бөек ноктасына менү бәхете дә елмайды. Бик күп блогерларның хыялы тормышка ашты. Алар очар кош биеклегендә Камал театрының иң өске катына менеп шәп фотолар ясады. Очрашуда 115-ші театраль сезонга йомгак ясалды. Спектакльләрнең уңышы билгеләп үтелде, яңалыклар әйтелде. Минем өчен иң кызык спектакль бу елда Хуш авылым булды. Шушы спектакльдә шушы шәхесләрнең тарихы ул күренә. Шәхесләрнең тормышы. Һәм минем өчен Айдар Забаровның шушы спектакле Камал театрының афишасында ул бик көчле позицияларда хәзер. Чын күңелдән Камал театрының котысын килә сезон ябылышы белән. Һәм инде әйтеп үтәсе килә, менә бик кызыклы булды минем өчен быел яңа формат, яшьләрчә формат, сишәмбе көн кич белән дип атала торган. Анда берничә спектакль күрсәтелә. Мин аларны үзем карадым һәм башка көнне шул вакытта инде мин шушы тәнәфесләр вакытында җырлаганым булды, чыгыш ясадым. Театр директоры Илфир Якупов сүзләренчә, иң зур уңыш театрларның элеккеге халәтенә кайтуы һәм яраткан тамашачыларына төрле темаларны яктырткан, төрле жанрларны кулачлаган спектакльләр бүләк итә алуы. Мин бик зур рәхмәт әйтәсем килә тамашачыларга, чөнки тамашачылар шундый авыр вакытта безне ташламадылар. Шундый куркыныч булган вакытларда да бәлки ташламадылар. Һәр вакыт безнең белән булдылар, безнең белән кызыксынып тордылар. Иң мөһиме, без күрдек безнең үз тугры һәм кыю тамашачыбыз барлыгын. Иң шул җиңү бу сезонның шулайдыр дип уйлыйм. Айзилә Батырханова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.